Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Дятулина булырмын. Бүген безнең программада. Арча районында Тухай эзләре буйлап 100-дән артык спортчы үтте. Хабаровскида милләттәшләребез нишек яши, аларны ниләр борчый? Ләйсән Вафина күзәтүендә. Чуашстанда узак еллар дәвамында бергә гомер итүче гаиләләрне зурладылар. Урмәкәй авылында үзенчәлекле бәйрәм узды. Тапшыру ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Тапшыруыбызны һәр вакыттагыча татар дөньясындагы кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. Беренче татар әлифбасына нигез салучы мәгърифәтче Шакирҗан Таһиринең тууына 160 ел. Бүген 12 март көнне Яшел Үзән районының Олы Ашасыр авылы мәктәбендә шул уңайдан зур чара уза. 14 мартта Казанның Хәзинә галереясында Татарстанның халық рәсәме Фәридә Хәсьянованың юбилей күргәзмәсе ачылачак. Татарстан Республикасының Дәүләт сынлы сәнгать музее матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, күргәзмәдә рәссамның татар халық әкиятләренә иҗат иткән иллюстрациялары, шулай ук беренче тапкыр Тукайның балачагы һәм барысы да Ухага сериясеннән график әсәрләре тәкъдим ителәчәк. Тиздән Пензаның Киров исемендәге мәдәният һәм күңел ачу үзәгендә Пензаның Гафур Кулахмәтов исемендәге татар халык театры Галиәскәр Камал пьесасы буенча банкрот спектаклен куячак. Спектакльдән кергән акчага Пенза өлкәсендәге авыл театрлары коллективларына драматургия әсәрләре һәм методик әдәбият сатып алып тапшыру планлаштырыла. Дәвам итәбез. Сөй гомерне, сөй халыкны, сөй спортны. Хәзер сезгә тәкъдим итәсе сюжетыбыз Габдулла Тукай белән бәйле спорт чарасы турында. Бөек шагыйрьнең туган ягында шаңгы шуарга яратучылар өчен марафон оештырдылар. Арча Кырлай арасында 20 чакрым ераклыкка кадәр дистанциядә җиңүчеләрне ачыкладылар. Тукай эзләре буйлап 100-дән артык спортчы үтте. Беренче тапкыр оештырылучы күркәм ярышта Илдар Сафиуллин булып кайтты. Внимание! Ма! Шаңғышыларының көп ярышларда қатнашқаны болса да, Тукай марафонында бірінші тапқыр шығарш ясаулары, Орша һәм Кырлай арасындағы қышқы спорт чарасы тәуге тапқыр ұйыштырылған. Хәкимовлар бұл ярышта ғайләләре білен қатнаша. Тәрбиәгіне түгіл, ә спорттағы уңышлардан нәқ мінә ғайләдән баштана. Сәлемәт яшәу рәвешінде балаларға үрнәк күрсәтү үшін еш шақларыны искә төшіріп, үзім дә шаңғыға бастым, ди әти кіші. Ғайлы традиция болды, балалар секцияға жүре башлады. Алар жүре башлағаш, бізгә дә хатын белән шаңғыға яңадан басмышы булмады. Үйрәтергә үрнәк булып ие. Шуннан соң да инде хайраннан улы малайга 18 яш. 3 яштан шаңгыда ул. Безнең бөтен балалар да 3 яштан шаңга бастылар. Шуны 3 яштан алып 15 ел шаңгыда даими рәвештә балалар белән шөгыльләнәбез. Әти сүрнәгендә спорт белән шөгыльләнүче Азамат бу ярышта иң яш шаңгычыларның берсе. Ул җилдә җитез хәрәкәт белән күп кенә көндәшләрен артта калдырып финишка килеп тә җитте. Шаңга спортны мин бик яратам. Осторожно. Шаңгыда йөрергә яратучылар 7 километр ярым 10 чакрым һәм иң шыдамнар физик яктан югары әзерлектә булганнар 20 чакрымда осталыкларын күрсәтә. Арча Кырлай арасындагы дистанцияда Яңа ғасыр каналы генераль директоры урын басары Данил Гыниятов та чыгыш ясады. Ул ерак дистанциядә йөгерү һәм шаңгы узышларыннан читтә калмый. Ә инде үзеңнең туган яңда ярышу горурлык та сөенеч тә. Шаңгы марафоны, Тукай марафоны уздыру бик күркәм, бик матур традиция, киләчәктә дәвамлы һәм тәвамында мәсул күләм булыр дип ышанасы килә. Шын мәгънәсендә әйбәт әзерләнгәннәр, трасса яхшы, әйбәт. Киләчәктә республика масштабында бу үзенең исемен тагында әйтер әле. Орша районында апрель ахырында йөгерү буенча Тукай марафоны даими оештырылып килә, ә шаңгы узышлары беренче тапкыр үтә. Бу ярышны яшьләр тәкъдим белән тормышка ашырганнар. Киләсе елларга башка елларга безне әлбәттә зурайтырбыз дип уйлыйбыз. Кеше менә бүген килгән кешеләр дә бик күп, 100-дән артык шаңгычы килгән, балалар белән бергә инде безнең маршруттан да 20 километр белән өлкәннәргә, 10 һәм 7 километр балаларга инде яшьләргә. Шуңа күрә һәрбесе килгән һәр кем бүләксез китмәс дип уйлыйбыз. Шуңа күрә көчле-көч әлбәттә җиңәргә тиеш. Менә бүген оештырып карадык ашу айт, нәрсә алып чыгар, Алла бишә киләчәктә тормыш күрсәтер. Безнең районыбыз бит инде ул Тукайлы як. Без Тукай районы булуыбыз белән горурланабыз. Кояшлы, матур кен, уңайлы, тигез чаңгы юллары спортчыларны җиңүгә кунакландырып кына тора. Узак та үтми, иң җитезләр финишка да килеп җитте. Авыр, авыр, башта бөтенебез бер тигез бардык. Аннан соң мин 10 километрдан соң үзем планлаштырып бардым. Алга чыгып шырга. Шаңгыла әйбәт чыды.
трассаби асылган. Кишле жите спортшыларға қорап, бейік шағыр өзі де әфәрин деп ғырурланып тұрасыман. Қырлайдағы финишқа келіп жеткеннен сын шаңғышылар Ғабдулла Тоқай музей білінді тонышып шықты. Әйінді трассада ең юғары нәтиже көрсетушілер мақтау қағазлары әм медалілер білен бөлекіленді. Шаңғы спорты бойынша Тоқай марафонын келесі иларда тоғында зұррақ едіп ұйыштырған етпілер. Илдар Сафиуллин, Татарлар, Орша районы. Амур елғасы бойында орнашқан Қытай білен шектес Хабаровск, Россияның Азия үлішіндегі Хабаровск райының һәм Ирак күншығыш федераль бөлгісінің административ үзәге. Белгілі онда да біздің милеттешлеріміз ғымыр ете. Олар бұл шәхәрге қойшан келіп орнашқан һәм нешік еші, тіліні һәм ғырыф әдетлеріңізді нешік соқлап қол алған. Хәбершіміз Лесен Вафина күзетуінде. Хабаровск шәһәрен Амур елгасыннан башка күз алдына китереп булмый. Ул аның төп матурлыгы, иң зур байлыгы. Биредә яшәүчеләр өчен Амур елга гына түгел, ата туендыручы мәгънәсенә ия. 160 ел элек әлеге ярларга капитан Дьяченко беренче булып аяк баса. Хәм биредә Хабаровка дип исемләнгән хәрби пост оештыра. Шәһәрнең тарихы шушыннан башланып китә дә инде. Шәһәр Амур елгасы буйлап сузылған. Хабаровск 2000 елда Ирак Көншығыш федераль округының үзәге итеп белгіләне. Хәрби Дон шәһәре. Хабаровскның исемен хәбәр сүзе белән дә бәйлиләр. Су, хава, тимер һәм автомобиль юллары киселеше буенча Хабаровск көнбатыш, төньяқ Сахалины тоташтыручы федераль дәрәҗәсендәге мөһим бер үзәк. Биредә күп төрле нефть эшкәртү заводлары эшли, су транспорты җитештерелә. Амур елгасы буйлап сузылган зур күпер шәһәрнең тагын бер бизәге. Аның рәсеме 5000 сумлык акчада урын алган. Хабаровск шәһәренең тагын бер бизәге карлы һәм бозлы скульптуралар. Аларны һәр елны кыш көне ясыйлар. Шәһәрнең барлык паркларын һәм үзәк мәйданнарын бизиләр. Шәһәрнең базарына да сугылдық. Биредәге диңгез байлыкларыннан күзләр камаша. Җирле халык иткә караганда балыкка өстенлек бирә икән. Хабаровскта иңне иңгә куеп төрле милләт вәкилләре яши. 7000 татар исәпләнә. Аларның бирегә ничек килеп урнашуы хакында безгә мөгаллим Василә Шәмсетдинова сөйләде. В общем-то, несколько периодов было заселение татар на Дальний Восток. И основной этап это было после 1861 года, после отмены крепостного права. И тогда сюда устремились многие национальности, потому что эти места были не... Переселенцев было из многих национальностей очень много, территории были необжитые, и люди, конечно, сюда, превозмогая в основном очень редко обозами, а иногда даже и пешим ходом, многие погибали. Стали переселяться на Дальний Восток. Сами строили себе дома, вырубали леса, расчищали земли. Вот это тоже было очень интересно. Когда более детально я стала изучать, оказывается, не только вот здесь, вот рядышком наш Хабаровский край, но и Приморье то же самое, я тоже там посмотрела. А больше всего меня заинтересовал вопрос острова Сахалин. Раньше эти места назывались Татарской империей. Это было настолько давно. Вот. И до сих пор пролив называется Татарским. Меня тоже это заинтересовало. Я бы хотела и дальше заниматься изучением своего народа, своего края. Более детально и глубоко все это изучать. Татарлар негізді автономия бинасында, жерлі мәшітті, яйсе ортақ, көмек бейрәмнерді ашыраша. Татар һәм ғәрәп телләре дәресләренә йөриләр, ислам канунларына төшенәләр. Кунда туып үсмәдек, без не Красноярский крайда, аннан әлдә 4 сәгать поезд белән барып, татар авылы Шулдат дигән. Шулдат татар авылы анда ару татарлар гына тордык. Аннан анда мин 4 ел татарча ару, татар теле укыдык ни дип. Аннан другой нигә 3 километр безне йөрттеләр уже урыцса укырга. Дүрт классный деп. Аннан
авылыбызда эш юк, каяны терге все. И пришлось мне на Дальний Восток команда келерге. Нанда келеп уже вот профессия алып, нетеп, шалай, все. И шалай ирге цыгып калдык. Хабаровске да уже. А телар бит, амур суаны цкец, кетелмесен дие. Вот Дальний Восточный канда. 69 жылына келдим Хабаровске да Сибирден. Только шулдат түгел, кызыл күлден. Ламында келдим отпускыга кунакка. Ишлай кеуге чыктым да калдым. Ирим да татар, ике малайым бар, беш внугым бар. Мен ашлай тұрып калдым. Бүгінгісі Аллаға шүкір. Балаларым біле үз тілібізіне. Тұрышабыз міне, үзі біздің тіліне де анытмасқа бірге ұшырашып сөйләшірге де. Шираттағы топшуларыбызда Ирак күншығыш тотарлары тұрында сөйлеуізіне дәуам етеріміз. Лесин Вафина, Тотарлар, Хабаровск. Бүгін 12 мартта Кәрім Тинчурин есіміндегі Тотар дәулет драма һәм комедия театрында Татарстанның халық артисті Әнес аға Ғалиуллин белән хушлаштылар. Ұлық артистіні соңғы юлға ұзатырға яқыннары, туғаннары, хизмәттәшләре, дуслары һәм күп санлы тамашашылары килгән иде. Тотарлар тапшыруының иҗат төркеме дә Әнес Ғалиуллинның яқыннарының кайгысын уртаклаша. Чуашстандағы татар ауылларында әлі-гіліктен хәр ғайләді бір ойа бірті бұлып 7-8 бала үскен. Бұ бүгін шулайық болмаса да ауылларда ішлі ғайләлер бойтағы әлі. Бейрем күнлерінде Шығырдан ауылында республиканың көп бала үстіріп, 50-55, 60 һәм 65 ел бірге ғымыр кешірген парларын зорладылар. Бұ күнні бейремге оларның тұрмыш тәжірибесін ұртақлашырға, һәм матур ешеу сірлерін үйренірге бекіп еш парларда шақырылы еді. Бұғынларының бейлеуші бейремні біздің бұ түбәктегі өз хабаршыбіз Рамис Сафинда көріп қайтты. Шыннан да ұзған ғасырының 60-70 еларында бұяқларда әр ғойләді 5-тен де кем бала өсмеген. Республиканың 2000-ге яқын кішісі болған Тотар сығыты ауында ғымыр етуші. Шушы күндердегі де көркем юбилейларын белгілеп ұзған Мәғмұтовлар ғойләсі шуларының бірсі. 60 ел бірге ешіп, 5 қыз һәм 2 егіт өстірген. Герой ана медалі иесі Зейнәб ана апа белән Миннәтуллаға йұртына қызлары, күйеулері, ұллары, келіндері һәм анықлары бірге жиылса, бүгін оларының саны 60-қа яқын. Мұнан 60 ел бұрын Зейнәб ана апаны көп егітлер ұшатып ерсе де, ул үзенең тормыш юлдашы итеп авылдашы Миннәтулла абыйны сайлый. Үзе әйтмешли ялгышмаган. Яратылда хорошо идем, бик сивер иде ул яшь вакытта матур иде. Матурга күрәдер инде мин әйтәм син. Дөрес әйтәсен, күбейде җигитләр. Күбейде. Бу яклардагы авылларның кәгазьгә язылмаган үз кануны бар. Кызлар үз авыл егетенә кияүгә чыга, егетләр дә читтән кыз эзләми. Авыл картлары әйтмешли, белмәгән нәсел белән кан бутау, болганчык судан балык тоту белән бер икән ул. Батыр районы 41 кешегә авылыннан Рәхилә апа белән Хәсәнҗан абый Ханҗәровларның да никах укытуына 55 ел узып киткән. Авылда танышып, шулай сөйләшеп, эт ел белгәннән соң без берләштек 8-нче бартта. Сайлануы сайланганнар да үтендә. Кенгет, қасы бұрсына кенгет ұтапты да. Бағал месен үндіштілай, я ол қашқысы, я сен қашқысы. Бүгінгі бейрамда қатнашып, онда шығыш ясаған әр кіші де матур һәм тату яшау сірлері біле ортақлашты. Иденін дегіне шақлар болмасын, кім әйтмішлі шөпіні орамға шығармадық дейлер. Сабыт бірсе шығырдан бірсе болмай, ну, тұшқа шықмаған бір қачанда. Бір қарада тұшқа шықмаған, үзден, екен келішкен, су болған. Бір-біріне тыңнау керек. Усупит итәләйләк бақытында, керек мәңізді. Әлхамдириллахи шүкір, иптәшін тәрбиялап ешәді. Тауыш болмады, урамға да чықмадық, қызқырмадық та. Бір-біріміздің сүйзінен ұзмадық. Мишер татарларының өзәріне нәхас болған тағын бір бұранғы ғадет сақланып қалған. Келін қойната һәм қойнағашлардан тіл ешірі. Санепа 21 ел қойната білен ешіп, бір ауызда сөз айтмадым дей. Мен қойнатан білен, біз сөйләшмедік, қойнаға еді. Бір мені иірімнен сұрасаңыз да болай, іптәшімнен бір нендей сөзге де келмедік. Іптәшімнің ауылары біле сөйлешімді біз қанаған. Бір нендей ауырлығы да ел. Жеңінен таптасын да келесін де, отыра да келен шығын. Ғымыр етелер, бір сіңірісі сөйлешімдер алар. Бек қаты, екі сырыны кеші болмағанда сөйлешірген сөздері болса,
Килин давать телин от сулеш минка варимдир. У вакта да сулеш мию. Акилетя юнкуя кулинанта теп утарта. Билгилинде 4-нче ел уздырылышы бүгінгі бәйрәмнің бірінші мақсаты үлкенлеріні зорлау һәм хөрмәтләү болса, икенчесе аларның тормыш итү тәҗрибәсен яшьләргә дә тапшыру. Аларга инде бу үрнәк күрсәтү өчен бик катты кирәк. Һәм шулай бу акафан җәмгыятенә дә шулай кагыла, чөнки без монда хатын-кызларның да күпмедер өлешен күрсәтәбез. Яшьләр иң беренче алар бер-берсен аларны юл куя белмиләр. Мин шулай дип саныйм. Бер-берсен аңлый белмиләр. Әгәр менә бер-берсенә юл куеп, авырлыкларны бергә кичерсәләр, алар айрылышмаслар иде дип саныйм. Ирне ил урнына куярга кирәк, кышкатыны кышкатын урнына куярга кирәк, уважать итәргә кирәк. Берсенең сүзеннән берсе чыгырга тиеш дигән. Без Вирдә булганда Шыгырдан авылының тагын бер уңган, тырыш һәм ишле гаиләсе белән очраштык. Ул 65 ел тату гомер итеп, 8 бала үстергән, 90 яшьлек Гөлзира апа белән Фадия бай Камалетдиновлар. Бүген аларның 22 оныгы һәм 19 оныкчыклары бар. Күршедән алды. Күршедән. Бер ике ел тыраша гына. Армиядан кайткач. Кем белән сорарга бардыгыз? Ә? Сорарга бардыгызмы? Сорамадымы? Үзе белән сөйләшәм дә беркен. Аха. Алдым да кайттым. Шикраларга бардык, язылыштык, кайттык, бергә булдык, балалар үстердек. Шунсы игътибарга лаек. Бүгенге чараны республиканың диния нәзарәте, вакафа татар хатын-кызлар оешмасы белән бергә оештырган. Ике тармакта эшләсәк тә максатыбыз уртак битти. Бик күп кызыклы чараларга нигез салучы Мансур хәзрәт. Бу байрамны оештыруда төп фикер олы яшьтә яшәгән парларның омырындагы булган гаилә тәҗрибәсен яш буынга тапшыру, аларның мисалын күреп яшьләргә ишеттерү, аларның тормыш юлларын, ничек алар бер-берсен авыр вакытларда саклаганнар, яклаганнар. Гомумән, Чуашстанның диния нәзарәте гаилә ныклыгын, аның матур үрнәкләрен күрсәтү буенча күп кырлы эшчәнлек алып бара. Әле узган елны гына мөфтият тырышлыгы белән Шыгырдандагы ял паркында гаилә аллеясы да ачылган иде. Ә бүгенге чара шул эшнең матур бер дәвамы булып тора. Чуашстанның Батыр районыннан Рамис Сафин, татарлар. Сирда өлкәсендә эшләүче хезмәттәшләребез анда урнашкан татар авылларын яктыртуны дәвам итә. Бүген без сезне Үрмәкәй авылы халкы белән очраштырырбыз. Алар милли гореф-гадәтләребезне саклап, кайгыртып яшиләр. Моның өчен мәктәпләрдә авыл мәдәният йортында балалар яшьләр өчен даими тематик бәйрәмнәр үткәрелә. Әбиемдә кунакта бәйрәме шундыйларның берсе. Бу гаилә бәйрәменә сезне дә чакырабыз. Светлы өлкәсе Түбән Серга районындагы татар авыллары инде 12-нче гасырда ук булган дип исбатланган. Әйе, татар халкы яшәү өчен уңайлы урын сайлый белгән. Елга буе, тау урманнары, кырлары барсы да бар. Үрмәкәй авылының атамасы беренче төпләнгән кеше исеменнән алынган. Бүген ул районның иң алдынгы авылы. 700 кеше гомер итә, аларның күбесе фермерлык, шәхси эшмәкәрлек белән шөгыльләнәләр. Ә ял итү урыны авыл клубы. Бүген монда бик үзенчәлекле бәйрәм. Хәерле көн, кадерле кунаклар! Исәнмесез, балалар? Исәнмесез! Без бүген сезнең белән бергә минем әбиемә кунакка барабыз. Бәйрәм кунаклары төрле яшьтәге балалар, аларны Үрмәкәй авылының гореф-гадәтләре, үзенчәлекләре белән таныштырыр өчен җыйганнар. Билгеле балалар булгач көтелмәгән хәлләргә юлыгасың. Бәйрәмне алып баручы халкыбызның милли ризыкларын атауны сорады. Зур бәлеш, эш пишмак, шәкшәк һәм кинәт. Пицца! Менә шундый ялгышлар булмасын өчен дә уздырыла әлеге очрашулар. Без кишәдә әбием дә кунакта дип атала. Без быел үстәдек, киңәйттек аны. Без үстәдек уеннар белән татар халык ашларын, татар халык безнең халкыбызның милли әйберләрен үстәдек. Һәм биюләр күрсәттек безнең балаларыбызга. Файда оештырылган уеннардан соң балаларны тамашачы залына чакыралар. Сәхнәдә Хуҗабикә әби Урал татарларының милли киемнәре, аларның бизәге шигүләре турында сөйли. Ә Ак калфак фольклор ансамбле аларны җыр биюләр төрле уеннар белән таныштыра. Үзем Үрмәкәй авылыннан булгач, мин үскәннән башлап авыл баласы булып инде яшим. Шуңа күрә дә мия бу уеннар, бу ашлар менә шушы халкым әйберләре, менә күлмәкләр, кайылган әйберләр. Мин үзем дә шулар белән шөгыльләнәм. Мин аларны балаларга җиткерергә тырыштым.
нашу халкыбызның эшләрен, халкыбызның уеннарын инде балалар да белеп үссеннәр. Аққалфақ Орта Урал татарларының ғырыф-ғадәтләрін, халық ауазы жатын барлый-сақлый, аны бүтін Россия фольклор фестивальләрендә күрсәтә, танытып яши. Сәхнәдә ауылның бір неше буыны бергә иҗат итә. Бу төбәктә татар халқының тілін йөзін саклап қалуның тағын бір алымы. Моның заслугасы дип әйтәсем килә, менә шушының ансамбль җитәкчеләре, Гүлназ Мунирова, беренчедән, аның уң кулы инде Айгул Сәнгать җитәкчесе мәдәният йортының һәм инде Урмакаянда яшәүче кадерле татарларыбыз. Үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләрен саклап кала торган халык. Бу көнне балалар кайчандыр карт әбиләре кичке уенда уйнаган уеннарын өйрәнделәр. Балалар, мин Хуҗабикә, ә сез Камыр. Мин бүген Камырда ип-ип пешерә дигән тиешмен. Шулай ук балаларга татарларның яшәү җирләренә карап үз гадәтләре барлыгы хакында җиткерделәр. Мәсәлән, Урал татарлары биюендә хәрәкәтләренә әкрен салмак кына ясыйлар, яңа тауларны йокыдан уятырга куркалар. Әкишке уенда бие торган безнең бию, безнең исеме, элек әйтә торганнар иде, общий танец дип. Тамашачылар фикеренчә бәйрәм бик кызыклы һәм кирәкле булып чыкты. Мин укыйм 4-нче класста. Мустафин Илнар Илдарович. Илнар Илдарович, сезгә ошадымы бу? Ошады. Ә бәйрәм азагында балаларны милли ризыклар белән сыйладылар, билгеле инде пицца аңа кермәде. Ләйсәна Садретдинова, Әлфия Габдышева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди мәсьәләләр яктыртылган, халкыбызны нәрсәләр борчыган. Бу хакта без сезгә 100 ел элек сәхифәсендә сөйләрбез. Исәнмесез, татарлар тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән Казан Идел буе федераль университетының фәнни китапханәсендә, борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 1917 елда нәшер ителгән Аваз газетасы. Нәрсә турында язган 100 ел элек, нинди мәсьәләләрне күтәргән? Әйдәгез, бергә карап алыйк. Аваз газетасы 1917 ел 25 июль саны Милли мәдәни мөхтәрият һәм социалист революционерлар дип исемләнгән бер мәкалә. Мәкаләнең авторы Галимҗан әфәнде Ибраһимов. Бу елның 22 июль көне татар хаятендә тарихи бер көн булып калды. Моннан 10 еллар элек тә, бу елның революция соңында да Россия мөселманнары күп җыелышлар ясады, күп карарлар чыгарды. Бу җыелышларның, бу карарларның һәммәсендә төрле фикер, төрле мәсләк көрәште, төрле карашлар чарпышты. Чөнки мәсьәләләрнең һәммәсе диярлек иҗтимагый вә икътисади булганга, һәр мәсьәләдә сыйныф аермасы мәйданга чыга. Һәр бер карарны һәр сыйныф үз мәсләге карашында муафик чыгарырга тырыша иде. Без җыелышларда да, газеталарда да күп мәртәбә тикрар иттек ки, татар халкы икътисади вә сыйнфи мәсьәләләрдә бергә бара алмаячак. Бу хакта бай белән ярлы бер-беренә душман ике группка аерылачак. Әмма милли мәдәни мәсьәләләрдә бу ике сыйныф бергә бара алачак. Бу хакта эшче белән капиталист бер үк карарны кабул итә алачак, дип әйткән идек, шулай булды да. Халкыбызга мәдәни мөхтәрият мәсьәләсе бөтен татар җәмәгатен берләштерде. Байын, ярлысын бер үк карар астына алды. Без икътисади вә сыйнфи мәсьәләләрдә үз юлыбызны, үз байрагыбызны тагы да ныграк яклаячакбыз. Бу хактагы көрәшебезне арттырачакбыз. Шуның илә бәрабәр халкыбызның милли мәдәни мөхтәриятенә камил мәгънәсе белән шатланабыз. Һәм бу теләкне вүҗудка чыгаруга кулыбыздан килгән кадәр хезмәт итәргә тырышачакбыз. Бу мәсьәләдә шул нуктаны хәтер алыгыз. Татар халкы милли мәдәни автономия хакында бер карар чыгарырга яңа батырлык кыла алды. Ләкин социалист революционерлар партиясе җирле һәм милли мәдәни мөхтәриятне моннан күп еллар элек булган җыелышларында кабул итеп, күптән үзенең программасына кертеп куйган. Социалист революционерларның программасында милли мөхтәрият хакында маддәләр шул дәрәҗәдә киң һәм ачык ки,
біздің мәжіліслеріміздегі тілек докладлар ұл программадан байтақ ким, байтақ туманлы. Қысқасы, татар халқы білсін ки, аның бүгін иғлан қылған автономиясы социалист революционерлар программасында көптен қоралған. Біз ойлағаннан артығырақ етіп талап етілгендір, деп яза Ғалимжан әфенді Ибрахимов. Нәшінде яңалықлар, достар, ұз тарихығызны біліңіз, яратығыз, қам алдағы буындарға да жеткіріңіз. Татар, татар болып қалсын. Бүгінгі мінеш олар. Ертеге қабаты шырашырбыз. Сау болығыз.